Әйләнә тирә мөхиткә сакчыл карашны тикшерәләр. Бу көннәрдә Республика экология һәм табигый ресурслар министрлыгы белгечләре кым чыгару пунктлары эшчәнлеген тикшерә. Кагыйдәләр буенча кым лицензия белән билгеләнгән урыннардан гына чыгарылырга, суднолар төзек булырга, куркынычсызлык кагыйдәләре төгәл үтәлергә тиеш. Где красная точка, цифра 1, это в этом месте находится плавательное средство, которое ведет добычу. Экология министрлыгы инспекторлары Куйбышев сусаклагычында кизү тора. Регистраторлары махсус техника бар. Юлга төбеннән кым чыгаруның ничек баруын тикшерәләр. Кым чыгаруучы оешма кагыйдәләрне катгый үтәргә тиеш. Кымны законда билгеләнгән урыннардан гына алырга мөмкин. Ахырдан су басулар, техноген хәрәкәтләр килеп чыкмасын өчен чаралар күрелә. Наша задача сегодня отмерить координаты. Безнең бурыч кым чыгару техникасының координатларын билгеләү, аны махсус программага кертү, лицензияле кишәре шикләрендәге эшләрнең законга туры килүен ачыклау. Экология министрлыгы инспекторлары 8 кым чыгару пунктын тикшергән, закон бозу очраклары ачыкланмаган. Хокук бозулар ачыкланса, җаваплы затларга зур штраф салына, килгән зыянны да түләттерәләр. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Гойкман, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.